Мен калса өстүрөм. Нерсеге керек соң? Biz endi tüpkə yaxınlaşabız degan shunday teoriya bor. Men bir kimni qo'rqitdim jama. Million yillik kishini ichiga yaratgan, hozirda shunday his kishida. Siz nechisiz? Bunday bir bo'ladimi? Qaramatimi? Qora mezek bo'ldi bu. Bizda bit umuman bola chaqda shulay deb o'stiralari. Kishi narsa deyerdi. Elbette endi otalari ularga shunday munosabatda ekan, bolalar nima munosabatda bo'lsinlar so'ng. Үзеңне бәхетле итәргә итәсең килсә, үзеңне башкаларны бәхетле ит дигән. Ничек була эгоист? Эгоист. Эгоист бул, эгоист. Безнең хәзерге заманда Фатхулла хәзрәтләр бармы? Барыгызга да сәлам дуслар. Башка яктан подкастының бүгенге чыгарылышында Фатих Әмирханның Фатхулла хәзрәт әсәренә күзәтү ясарбыз. Бүген минем янәшәмдә кунакта Татарстанның атказанган артисты, Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры актеры Артем Пискунов. Исәмсез барыгызга да. 175-нче гимназияның 10-нчы сыйныф укучысы Марсель Мөхәддинов. Барыгызга да сәлам. Һәм подкастның алып баручысы мин Алсу Касыймова. Димәк, башлыйбыз. Фатих Әмирхан күрнекле татар язучысы, драматург, публицист, тәнкыйтьче. Ул татар сатира жанрына нигез салучы. Язучы 1886 елның 1 гыйнварында Казанда туа. 1926 елның 9 мартында кинәт көчәеп киткән үпкә авыруыннан вафат була. 1905 елда яшерен рәвештә Әл-Ислах исемле гәҗит чыгара башлый. 1907 елның көзендә ул рәсми рәвештә басыла. Фатих Әмирхан журналист буларак таныла. Казанда татарча спектакльләр кую белән шөгыльләнгән Шимбә түгәрәгендә Фатих Әмирхан грим салучы, суфлер, режиссер, артист вазыйфаларын башкара. 1907 елның язында ял итәргә дип Мәскәүдән Казанга кайта, ләкин бик зур бәхетсезлеккә юлыга. Паралич сугып ике аягы да йөрмәс була. Әдип Октябрь инкыйлабын хуплап каршы ала, әмма озакламый ул сәясәтнең кешегә каршы булуын күреп тәнкыйтькә күчә. Әйдәгез, әсәр турында сөйләшүне башлар алдыннан менә бу терелтү турында сөйләшик әле. Әйе. Яшьләр телендә әйткәндә норммы бу, стрёммы? Хәзерге заманга килгәндә, Әйе. миңа калса, озакламый, елын, вакытын әйтеп булмый инде. Бу бик булырга мөмкин. Бик булырга мөмкин. Чөнки инде бала чактан ук теге шундый фильмнар бар, кешене ничектер катырып куялар да, күпмедер вакытка шундый әлбәттә инде бу фэнтези, уйдырма, һәм бер 100-150 елдан соң аны терелтәләр. Һәм ул шаккатып йөри инде теге. Кешенең мие нәрсәнедер уйлап табып эшли икән, бу һәр хәлдә кайчандыр чын барлыкка әйләнүе 95% факт. Чөнки без менә бәләкәй чакта, мин әле үзем хәтерлим, күпме, бер 5-6 булгандыр инде, мине телевизор каршыннан йокларга бар дип куып җибәргәндә, әни мин кирип жатадыр инде, үзебезнең бүлмәгә инде, одеял астына хыйлан ятадыр инде, кайчан кесәгә генә сыя торган телевизорлар булыр микән дип. Бу хыял теге, берничек тә башка сыя торган әйбер түгел. Һәм 10 елда үтмәде, безнең һәрберебезнең кесәдә телевизор гына түгел әле, нинди гаджет, теләсә нәрсә эшләргә була, шулай бит. Хыял чыңлашкан. Әйе, шуңа күрә бу яктан Фатих Әмирхан миңа калса бик белеп, аңлап язгандыр бу әсәрне. Миңа калса бу нормаль хәл, хәтта бик нормаль хәл. Мин дә әлеге сүзләр белән килешәм. Хәтта Фатих Әмирхан ул бит инде кайчан яшәгән, 20нче гасыр башында, шушы гасырда, шушы чорда да шундый темаларга язу ул минемчә бик мөһим. Һәм әлбәттә инде хәзер бит инде төрле ясалма фәһемнәр, медицинада алар бик еш очрый, куллана хәзер, һәм алга таба да аларны кулланып, күтәреп, минемчә кешеләрне инде терелтерләр дип уйлыйм. Миңа калса өстүрөм. Нәрсәгә кирәк соң? Алсу беләсеңме, мин хәүтрәм ниндер профессор янында утырган шикелле. Марсель шундый, миңа калса бу бик. Монда сез рольләрегезне алмаштыгыз шикелле. Төрләр. Марсель әйтеп узды, мөһим кирәк эш дип инде. Юк, мин кирәк дип әйтмим бит.
Юк, Мен бик мөмкин дип әйтәм. Мөмкин. Біз бит әдіні, мәселен, урыс киноларында, мультфильмларында, шетел мультфильмларында әлбәттә күргәнебез бар. Ләкин татар әдәбиятында ул яңалык. Авторның менә шулай алга карый белүе, алга карашлы булуы әлбәттә сөендерә. Ул вакыттагы автор өчен бигрәк. Булай дип әйтергә кирәк инде бу очракта миңа калса, бик күп кеше алга карый белә. Бик күп. Син дә, мин дә. Вакытта бит алар сирәк булганнар. Иң мөһиме алга кара белүне яза белергә кирәк. Язучы буларак, ул әлбәттә бәлки, аның бәлки яңа хәтлек язганнары да булгандыр. Ләкин ул безгә килеп җиткәнме, килеп җитмәгәнме, анысы икенче мәсьәлә. Әлбәттә без бу очракта әлеге язучыларны менә шулай дип уйлаганнар һәм бу моңа ниндидер дәлил булып тора. Шулай бит? Кешеләр ул вакытта алар бәлки бик күп кеше шулай дип уйлагандыр. Гади кешеләр дә менә киләчәктә булай итерләр, ләкин аларның ничектер ул турда язырга, моңа ниндидер мәгънә өстәргә, киләчәккә карап, менә шул ягы гына әзрәк уйлаучылар әлбәттә булган. Кешеләр 1000 ел элек киләчәк турында уйлаганнар, хәзер дә уйлыйлар киләчәк турында, киләчәктә дә киләчәк турында уйлаячаклар, име? Ләкин менә минем шундый киңәш киләчәк турында уйлаганда үткәнне онытмаска кирәк. Чөнки ул киләчәк һәр вакытта да үткән белән бик бәйле була. Әйтәр бит, яңа әйбер ул онытылган иске әйбер дип. Татарчалаштырып әйттем инде мин моны. Әйтәләр инде, чагыштылар, Модада бит хәзер шулай кайтып бара, бүтән нәрсә кайтып бара. Мин турында бик күп фикерләр әйткәнем бар. Журналистларга да, үзебез арасында да, коллегаларга да. Безнең менә Алсу син әйттең бит инде, без киләчәк ул онытылган үткән дип. Әлбәттә, элекке заманнарда без бик зур түгәрәк ясап кайтадыр 100 елдан, 50 елдан. Хәзер без мисал өчен күптән түгел генә әле Булановның җырларын яңадан тыңлый башладык, име? Һәм безнең хәтернең озынлыгы бик кимеде. Һәм бу куркыныч. Biz ничектер түгәрәк кернәе дә кернә бәләкиләнә. Әйтәләр бит. Без тиз килеп җитәбез бер точкага. Тарихны әйтәләр ул менә спираль шикелле диләр. Менә булай зур түгәрәк ашана шулай аска бара. Һәм без инде әле Булановны мин яшь чагында чыккан җырчылар, алар мин шун кире бер түгәрәк әйләнеп кайттым, әле минем гомердә бетмәгән. Һәм бу куркыныч, һәм без инде төпкә якынлашабыз дигән шундый теория бар. Мин беркемне дә куркытмыйм җәмәгать. Барсы да яхшы. Без яшибез. Булановы дибез без, үзебездән генә алып карасак та шул. Әлдермештән Әлмәндәр кире кайтты сәхнәгә. Әйтмә инде. Терелтү турында сөйләштек. Юк, сөйләшеп бетермәдекме? Әлдермештән Әлмәндәр дигәндә менә минем бик беләсем килә менә Марсель. Син Әлдермештән Әлмәндәрнең беренчесен караганың юк ишин әлбәттә. Юк. Сен хәтерләмисең дә видеосын караганың бар юк чынлап әйт. Ул аның видеосын бүтән кеше ул хәтта миңа ялгышмасам, мондый кассеталарда да чыккан бугай. Менә видео кассета булар. Андый кассетаны беләсеңме син HD? Мондый VHS дип аталармы ул нәрсә VHS юкмы? Булай кертеп җибәрәсең дә. Күргәнең бар. Но аннан әйбер караганың юк. Бар инде. Барымы? Кичкенә вакытта. Аны Әлдермештән Әлмәндәне караганың юк. Менә бит. Минем бар. Безнең арада артык аермада юк бит инде уйлап карасаң. Юк, булай менә карап торышка юк кебек. Димәк, Әлдермештән Әлмәндәр миңа калса хәзерге яшь буынны тәрбияләргә яшәү мәгънәсен, ничек яшәргә кирәк, ничек яшәргә кирәк, кайсы нәрсә кайда булырга, нәрсә кайда, кайсы тегрушәккә кайсы полкада булырга тиеш, барсын аңлатыр өчен, дөнья ямен аңлатыр өчен бик әйбәт әсәр, һәм дә инде бу очракта Камал театрының ул символы буларак та куелгандыр дип уйлыйм. Менә хәзер без тагын нәрсәләр турында хыяллана алабыз. Әйтик, сез әйттегез, менә киседә иртә торган кичкенә телевизорлар булса дип әйттегез. Шулай бит. Менә хәзер без хыяллана алабызмы бер нәрсә турында? Яисә инде бүтән нәрсә бармы хәзер? Ничек инде хыялланмаска? Мәсәлән, нәрсә турында хыялланып буласың хәзер? Мәсәлән, Аватарда шундый агач бар. Киносында шундый агач ул бар табигатьне, бар дөньяны, үткәнен, киләчәк, гомумән бүтән әйберне бәйли. Шундый агач бар анда. Һәм андагы менә шул халык
теге беләсез бит инде, теге шул планетада яшәүче. Шул агач янына килә дә, һәм бланчиктер аларның артында бит инде озын чәчләре бар, кызык толымнары. Шуңа ялганалар да, һәм шунда үткән туганнары белән очраша алалар. Аңлыйсызмы? Менә инде бу дөньяда булмаган әбиләре, бабалары, балалары белән вакытсыз киткән. Һәм аларында очрашып, алар белән бергә йөреп, аралашып, кирәк бит менә уйлап табырга, менә бит. Һәм мин дә чынлап та хыялланам, менә ул минем ничектер бер хыялым. Хыяллана белергә кирәк. Хыял кешене яшәтә торган әйбер. Бу сезнең барбер ниндидер реаль булмаган әйберләр, хыяллар дөньясы гына шикелле. Ну, әлбәттә инде хыял нинди булырга мөмкин соң. Тагын нинди хыял? Мәсәлән, мин уйлыйм, бәлки берәр кайчан телепортация уйлап чыгарырлар. Ну, инде аңлаш, бу бит инде Менә телепортация. уйлыйсың һәм шунда ук икенче җиргә барып беләгәсең. Бу турда йөзләгән еллар элек инде белгәннәр, уйлаганнар һәм чамалаганнар. Ничек булганын. Сез беләсезме, теге династия Цин бар бит әле Кытайда. Иң зак ни булып патша булып торган инде ул. Ул инде ничә безнең эрага кадәр эзли башлаган эликсир үлмәс өчен. Менә шуны әйтмәкче тагын. Берәр көчле авырулардан дарулар. Әлбәттә, аны инде меңләгән. Шунда ук тазарта торган менә. Аны миллионлаган ел элек инде эзләгәннәр. Азу кеше беләсегез килсә, ул инде ничек менә дөньяга яралган, менә гомумән Ходай Тәгалә аны барлыкка китергәнме җир йөзенә, маймылдан әйләнгән булыймы башыннан да әйләнгәч, гомумән ул шул вакытта нинди булган, нәрсә турында уйлаган, хәзер дә шундый юк. Сез шуңа ышанасызмы, Марсель? Ышанасызмы син шуңа? Нәрсәгә? Менә кеше миллион ел элек, менә ничә ел элек барлыкка килгән кеше дип инде без теге менә тарих буенча кайчан барлыкка килгән инде ул. Белеп булмый. Миллион ел элек мәндә мин әйтә алмыйм. Барлыкка килгән һәм шуннан бирле ул шундый һаман. Шулай ярата, шулай хыяллана, шулай ук вахшатлана, шулай ук югарыга үрмәли, шулай гына рәхәт яшисе килә, шулай ук тәмле ашыйсы килә, шулай ук рәхәт җыклыйсы килә, матур төшләр һаман да шулай. Ихтыяҗлар үзгәрми бит инде алар. Бер кайчан хисләр дә үзгәрми. Онытмагыз, хисләр дә үзгәрми. Миллион ел элек кеше ничек яраткан, хәзер дә шундый ук хис кичерә. Шуңа күрә теге кеше үзгәрә, менә фәлән дигән сүз ул әзрәк әкият дип уйлыйм мин. Марсель, син нәрсә турында хыялланасың? Киләчәктә нәрсә булуын телисең? Тизрәк каникул җиксен дип хыялланам. Ансы да. Мин хыялланам. Экзаменнарны бетерсеннәр өчен һәм тагын шундый глобаль рәвештә уйласаң, терелтү дигәннән менә төрле җәнлекләрне хәзер бит инде актуальләште, мамонтларнан да терелтү. Менә ул да бик кызык, чөнки без бит күрмәгән аларны һәм мин күрәсем килә бит. Хәзер син аны күреп нишләтерең? Алар бит зур, алар бит сиңа һөҗүм итә алар. Алар гомумән җәмгыятькә зыян китерә алар. Әлбәттә көтү белән тудыралар бит инде. Алар бит шәһәрдә йөрми инде. Кая йөртәсең син аларны? Мин менә укыган Дигәндә зоопаркта инде азу дигән нәрсә. Карлы җирләр бар бит инде, Себерләр анда, кырлар, кешеләр яшәмәгән җирдә, Антарктидаларда, мамонтлар анда бик кирәкле бүгенге көндә, чөнки шундый бер мәкалә чыккан инде. Алар менә бозларның эрүенә ничектер тәэсир итәләр. Ягъни бозлар бит эри хәзер. Һәм алар эреттермиләр инде аларны. Имеш. Марсель, барыбер җәмгыятькә яхшылык китерәсе килә аның. Әлбәттә инде. Ул бары үз мәнфәгатьләрен генә кайгыртмый. Ул мамонтларны кайгырта. Хәзер инде персонажларның үзләренә күчик. Ул безнең Фәтхулла хәзрәт һәм әлбәттә аның улы Әхмәт. Фатиха Мирхан әсәрен без бүген анализларга килгән идек. Хәзер мамонтлардан кайтабыз җавап итәме? Фатиха Мирхан. Алар арасында нинди мөнәсәбәтләр? Башта элеккеге вакыт белән яңа вакытны чагыштырып узыйк. Һәм аннан соң инде ата белән ул арасындагы мөнәсәбәтләр турында сөйләшеп алыйк. Искелек белән яңалык. Ул һәр вакытта да гомер буена барган көрәш. Анда теге искелек белән яңалык көрәше түгел инде ул. Караш.
Кешенең гомумән мировоззрение ничек була әле, дөньяга карашы. Дөньяга карашы, күз аллавы. Кешенең күз аллавы башка төрле. Һәм шуңа күрә аларның әзрәк теге туры килми дә ул. Кабул итә алмый аны. Һәм кабул итә алмыйдыр. Шуңа күрә згыш башлана, алай түгел, дөньялай бармый ул, булай яшәргә кирәк, тегеләй яшәргә кирәк. Сездә бит инде әтиәннәр гомергә әрләп килә. Менә булай итәргә кирәк, алай түгел ул, булай итәргә кирәк. Ә без һаман юк, балачак яшәргә чакта бигрәк алай түгел, сезнең заманда шулай булган. Хәзер бөтенләй башка дөньялар безгә юк, улым. Дөнья башка түгел ул һаман шул. Ышанма кешеләргә. Юк, менә минем дустым, ул фәлән тигән. Ләкин барыбер менә без яңалыкка күпме генә омтылсак та, барыбер искелек, менә ул вакыттагы тәрбия барыбер һаман да актуаль булып кала. Без күпме генә тырышсак та онтырга элекке генә. Ул әлбәттә безнең белән һәр вакыт. Ул безгә кирәк. Әлбәттә. Һәм ул тиешле дәрәҗәдә генә булырга тиештер миңа калса. Яңалык та һәм шул ук вакытта искелекне дә онытып бетергә кирәк түгелдер. Чөнки зур хаталар ясауда нәкъ менә тарихны белмәүдән, элекке генә белмәүдән килеп чыга бит. 150% килешәм синең белән алсын. 150%. Кайчагында без элекке ясалган хаталарга яңадан басабыз. Тарихны аны гомумән шуның өчен белергә дә кирәк инде. Элеккеге хаталарны эшләмәс өчен. Ләкин Фатих Амирхан инде монда теге баштаның кем һәм ничек язган, нәрсә турында язган һәм алмашыныш чор заманында иҗат иткәнен әйтергә кирәк. Ул күп кенә нәрсәгә каршы килгән. Яшьрәк чагында инде диннең кайбер якларын сүккән, алай ярамый, алай яшәргә ярамый, бу дөрес түгел дигән. Аннан соң хәзер картая башлагач, киресенчә, мәсәлән, аның 91нче елларда гына дөнья күргән әсәре бар, кем бабай дигән, Шафигулла. Ул үзе революцияны, инкыйлабны теге кул чабып каршы алса да, инде 25нче елларда менә 26да үләме ул? 26да үлә ялгышмасам. 25тә әлеге әсәрен яза, ул анда гомумән әлеге тәртипне, әлеге политиканы ни буласың инде ул хәзер менә татарча ничек дип әйтергә соң инде аны. Кызыллар дип әйтимез соң инде алып килгән политиканы аны башта әйбәтләп каршы алса да, ошаса да ул аңа, соңыннан ул аларны тәнкыйть итә. Шуңа кеше үзгәрә, карашы үзгәрә, ул бигрәк тә әйтә, нәрсәнедер күреп, нәрсәнедер аңлап, һәм бу бик әйбәт әйбер, аны гел мактап һәм гел шуңа гына омтылырга ярамый дигән. Син күрәсең дә нәрсәнедер шундый бер башка әйберне күрмичә шуңа омтылып, шуңа мактап яшәргә ярамый. Һәр вакытта да үзеңнең белемеңне арттырып, үзеңнең әзрәк як-ягыңа каранып, син омтылган әйбер гомумән дөньяны кая алып барыр микән дигән сораулар туырга тиеш башта. Ләкин барыбер ул бит әсәрдә Фәтхулла хәзрәттән көлә, тәнкыйтьли ул аны. Ул аны һәр вакыт начар яктан күрсәтә. Мәсәлән, ул мәчеткә керә дә хәер сорап утыра. Үзен начар тота, ул хатын-кыз киеме киеп йөри. Әлбәттә, нишләтәсең инде? Мәсәлән, безне берничә елдан соң, мәсәлән, 100 елдан соң кире терелсәләр, бәлки без дә үзебезне шулай тотыр идек. Аның фикере буенча сөйләсәң менә Фатих Амирханның, ул әлбәттә шул теге искелектән көлеп яза бит инде. Уянып киткәндә киергә киеме юк. Ул инде теге шалбар, пиджак, күлмәкләрне урыс киеме дип сөйли. Әлбәттә бит инде ул урыс киеме түгел, булай гына әйткәндә. Кием ул кием, аның менә масының киеме, тегесенең киеме дип булмый, моны аңларга кирәк. Кеше ничек тели шулай киенә. Һәм әлбәттә аның кешегә аны кемдер кигерми, ул аны үзе теләп кие. Шулай бит. Кешеләр элек заманда теге шәрәдә йөргәннәр. Кемгә ничек шуй заманалар үзгәргә мөмкин. Кемнең башына инде юрлык салына бит. Күлеп, шуңа киеме юк, ул анда кием киемим ди, мин мондый кием кием ди. Ул әзрәк үзенең әле кайда һәм нишләп йөргәнен дә бик аңлап бетерми. Шуңа күрә әгәр дә Фатих Амирхан Фатхулла хәзрәтне, менә хәзер сюжет әзрәк кенә терелтеп, аңа бу дөньяның хәзерге вакытның кануннарын өйрәтеп, аңлатып, социумга җибәрсә, әлбәттә Фатхулла хәзрәт алай эшләмәс иде. Аңлар идеме соң аны? Ничек аңламасын инде? Кабул итәр идеме аны? Кабул итү итмәү икенче мәсьәлә. Син дә бик күп әйберләрне кабул итмисең алсу, ләкин яшисең бит шулар белән.
Кая барасың инде? Минем иманым камил. Марсель да шулай кабул итмәсә, экзаменнарны яратмый ул. Аңа экзаменнар кирәкми. Име? Ләкин ул Едемәйін де yok керек ләкин ул ялгыша. Ул ялгыша хәзергә. Ул турда без башка көнне сөйләшәбез. Менә Фатхулла хәзрәтнең аша әйтеп канундан алса, ул да эшләмәс. Бу очракта Фатих Амирхан специально дип әйтим, ничек була специально? Махсус рәвештә Фатхулла хәзрәт уята да тиз генә аңа бер нәрсә аңлатмыйлар, больницадан чыгалар да шундук мәчеткә театрга. Әлбәттә ул очракта кеше шаккат, сез нишисез, мондай бер булады мени, галәмәт име? Мәсәлән, мине хәзер миллион ел элек уятсыннар да бер пещерада, мамонтар янында, име? Кулыма копье тоттырсыннар, әйдә киттек ит артыннан дисеннәр, шәмәгать. Себергә кайтып китәсең. Топта шәмәгать. Бул булай эшләми бит. Мин мамонт артыннан чыгып җый алмыйм хәзер. Аңлыйсызмы? Менә бу очракта шулай. Махсус элекеге din әһелләренең ни кадәр дәрәҗәдә үз мәнфәгатьләрен кайгыртып, ничек яшәгәннәрен, аларның чын йөзләрен ачыр өчен Фатих Амирхан инде Фатхулла хәзрәтне шулай кинәт кенә салкын җылы судан чиктер кайнар, чагыштыру өчен инде салкын судан кайнар суга тыга. Менә Әлбәттә, искелек һәм яңалык темасы әдәбиятта ул инде мәңгелек темада әйтсәм була. Чөнки һәр чорда, һәр язучының әсәрләрендә ул очрый. Фатхулла хәзрәтне әйтсәк инде, монда Әхмәт башта бит инде Фатхулла хәзрәт малайын танымый да, чөнки ул рус киемендә иде. Ягъни аның өчен бу Әхмәт динен башка динне сайлаган дигән сүз. Динен саткан. Әйе. Ягъни монда Фатхулла хәзрәт өчен кием ул дин белдерүче була инде. Икенчедән инде Әхмәт белән Фатхулла хәзрәт арасындагы мөнәсәбәтне карасак, Әхмәт анардан көлә бит инде. Көлә, ул аны көлмичә анардан аңа аңлатсын иде. Менә анда автомобильләр, телефоннар турында сөйләсен иде, киемнәр турында аңлатса, бәлки Фатхулла хәзрәт кабул итәр иде. Менә беләсеңме, әйтеп уздың, малайы әтисенә аңлатса, бәлки бүтән төрлерәк булыр иде, кабул итәр иде дип. Һәм шул вакытта нәрсәгә игътибар иттем? Әхмәтнең бит кызлары да гөл көлә бабаларыннан. Ул белми инде, ул шундый аңгыра инде дигән шикелле генә мөнәсәбәт бар да. Әлбәттә инде, аталары аларга шундый мөнәсәбәттә икән, балалар нинди мөнәсәбәттә булсыннар соң? Мин инде әзрәк Марсель белән теге уланнан көлә дип әйтмәс идем шул кадәр теге атасыннан. Ул албәттә теге шаркылдап көлми бит инде. Ачуда килә, рушада бит аны. Руша инде, нишләсен инде? Кем рушмый? Руша инде тегесе, ләкин бит ул, менә мин әйтеп үттем бит ни өчен рушканын. Теге баба нишләргә белми. Теге әйтә, булай әйтә, моны кабул итмичә моңа әйтә, алай эшләргә ярамый. Син башта аңлат, ничек эшләргә ярый һәм ничек эшләргә ярамый. Аннан соң руш. Балаларга килгәндә, балалар гомер-гомергә бабай әбиләрдән көлделәр инде алар, асы белән нәрсә эшләйсең аның. Ул элегелектән үк шундый ниндидер теге менә теге бала чакта бездә кайбер бабайлардан әбиләрдән көләдер инде. Әби бабайлар. Менә хәзердә кайтсак инде хәзерге дөньяга, әби бабайларыбызга кайтабыз да, аларның телефоннары теге кнопочный инде. Кашагында теге елмаю һичшиксез, гомумән теге балаларда ул әлбәттә көлү хисе уята. Алар әле үзләре дә әйтәләр, күрсәтәсең дә аларга мондый шудырып йөртә торган телефоннарны дип әйтим инде. Нәрсәгә кирәк алар дип әйтәләр. Хәзер күбесе әйтми инде, карап утыралар менә шул әйтте. Хәзер менә Фатхулла хәзрәткә йөрәсәң, ул да карап утырый тырышкан театр. Бәлки. Ул аңа әйтсәләр, хәзерге заман хәзрәтләре ничек итеп акча эшләгәнен, ул да анда барып утырмасы өчен сузып. Шулай бит. Бу очракта Фатих Амирхан инде аның турында гомумән теге сөйли башласаң, дингә карашын бик тирән кирип китәргә кирәк булачак. Һәм хәзерге заманга булган дингә карашны да әзрәк шиметеп алырга туры килергә мөмкин. Шуңа күрә без тирән кирип китмик. Дин ул китапта да, ниндидер синең кыяфәтеңдә дә, синең сүзләреңдә дә,
синең җырыңда да, моңыңда да булырга тиеш түгел, ул синең йөрәгеңдә булырга тиеш. Шул очракта гына ул тәэсир итә. Кешегә, аның яшәүенә, яшәү мәгънәсенә. Фәтхулла хәзрәт барыбер үз теләкләре белән көрәшә шикелле. Ул бит әйтә, аның кызлары янына да барып бийисе килә, аның хатын-кызлар да карыйсы килә, аның аралашасы килә, ләкин ул шунда ук әйтә, мине бүтәннәр күрсә, нәрсә уйларлар соң ди. Аның бәлки менә күңелендә ул орлык юктыр да. Аңа менә сеңдергәннәр ул вакытта бит инде дин катгый булган, аңлатуда булмаган, нәрсә дөрес, нәрсә дөрес түгел. Алар Коръәнне ятлаганнар гына ул вакыттагы мәдрәсәләрдә, иске карашлы мәдрәсәләрдә. Һәм чынлап та теге кешегә менә шулай кирәк, кеше сине күрергә тиеш түгел, начар икәнеңне дигән фикер салынып, ул бары кеше фикереннән генә курка шикелле. Ул бит әйтә, күрмәсәләр генә ярар иде урыс киемнәреннән киенгәнемне. Хай җаным, бу кыз белән бигәнемне генә күрмәсәләр ярар иде ди. Мин әйтәм, моңа кеше фикере генә мөһимме соң дип уйлап куйдым мин хәзер. Әлбәттә шулай инде, безне бит гомумән бала чакта шулай дип үстерәләр иде. Кеше нәрсә дияр дип. Авылда бигрәк тә. Кеше нәрсә дияр, фәлән, төгән, кеше булырга кирәк. Кеше алдында оят диме? Миңа калса, бу тәрбияләү сулы буларак әйбәт. Име? Кеше ниндидер теге рамкалардан чыкмас өчен. Кеше ничектер кешедән ояла. Аңлыйсың, бу дөрес, кеше бит иң беренче, ул бит менә кеше алдында кеше булырга тиеш. Шулай бит. Бер 50 ел элек булган кешене терелткәч, син аңа иң беренче, әлбәттә инде, исәнме, саумы, менә без нәрсә, син аңа нәрсә күрсәтер идең, алып барып күрсәтер идеңме, нәрсә мәсәлән? Нәрсә турында сөйләр идең? Нәрсә турында сөйләр идең? 50 ел, бу 50 ел күп түгел. Бу 80-нче еллар гына була бит инде, диме? 80-нче елда инде кызыгайлар күп. Нәрсә күрсәтер идең? Ярты гасыр. Ярты гасыр. Беренчедән инде мин аны башта үзем тыңлар идем. Нәрсә ул әйтер? Аннар инде күрсәтергә әйтсә, вакыт күп үткән бит инде. Ярты гасыр. Тарих китапларында карасаң, интернет шелтәрләрендә карасаң, хәзер бит куялар Татарстан теге вакытта һәм хәзер. Һәм анда үзгәрешләр бик күп. Камал театры мәсәлән күрсәтер идем. Кызык. Бу Яңа бинасын. Бу аның өчен генә түгел, хәзер дә яшәүче яшьләр өчен, әбиләр, бабалар өчен зур яңалык булып килә инде. Икенчедән инде нәрсә эшләгәнеңне карап, ягъни син бит белмисең кайчан үләсең, үләшәгеңне. Может син иртәгә, может нәрсә булыр белмисең. Шуңа күрә хәзер мин нәрсәдә дөрес эшләмим, үзеңә җыярга кирәк түгел. Менә ничек була синнән максималь рәвештә шул ук вакытта, шул ук көндә эшләргә кирәк. Күбрәк яхшылык эшләргә кирәк. Киңәш бирер идең дисең, бу күрсәтү ягыннан түгел, сөйләү ягыннан түгел. Күрсәтү ягыннан анда башка. Киңәш бирүдән тагын менә бар бит татарлар арасында үзеңне бәхетле итәсең килсә, үзеңне башкаларны бәхетле ит дигән мәкаль. Менә яңалыклардан нәрсә сөйләр идең? Фәтхулла хәзрәт өчен бүгенге дин, мөселманнар турында сөйләр идем, нинди үзгәрешләр бар, менә ислам дөньясы турында. Казан бит инде ул ислам дөньясының берилеше, үзәге дип әйтеп була. Нинди чаралар үтә, мәсәлән, БРИКС шунда. Алар бит инде булмаган ул вакытларда. Без алдына китер алмыйлар инде. Анда бит инде нәрсә авыллар булган, анда бер зур авыл булган инде ул. Хәзер чагыштырсаң. Һәм инде андагы көндәге анда бит инде мәдрәсәләрдә укыту шундый авыр булган, каты булган. Аның Фәтхулла хәзрәтнең карашлары да шундый каты, дингә мөнәсәбәтле.
Аның мәсәлән хатын кызларга карашлары. Менә мин чынлап та хатын-кызлар иреге турында сөйләр идем бәлки. Әйе, Фатих Сөйләр Әмирхан Аларга. Сезгә түгел. Аларга. Әйе, сез беләсез инде булайда бу заманда яшәгән шуңа. 20-нче гасыр башында анда гомумән хатын-кыз иреге, хатын-кыз темасы, проблемалары зур күтәрелгән булган. Мәсәлән, шул ук Фатих Әмирханның Хаят повестендә, Гаяз Исхакыйның Остазбикә повестендә һәм башкаларда аны ул ачык чагыла. Әйе. Ә сез нәрсә күрсәтер идегез? Нәрсә сөйләр идегез? Миңа 80-нче елларны әзрәк шамалаганга, анда тумасам да. 80-нче еллардан соң 10 елдан соң мин туганмын. Ләкин анда нәрсә булганын мин бик яхшы шамалыйм. Миңа инде сөйләр өчен миңа калса бер 100 ел, я 70 ел күчәргә кирәклегендә. Мин мәсәлән 1950 елда китеп барган кешене хәзер терелтсәләр, мен аңа нәрсә күрсәтер идем микән? Бик кызык. Мен аңа иң беренче башка килгән фикер, ләкин әлбәттә ул Казан кешесе булса, мен әлбәттә нидер теге Казанны югарыдан күрсәтер идем, өстән. Ничектер менә өскә алып менер идем дә, менә беренчедән менә хәзер безнең шәһәр шундый. Ул истән барсына күрер, аңлар, күпме дәрәҗәдә үскән, Менә синең авылың. Менә синең авылың Казан елга Казан көтүбендә инде хәзер бабай дип. Нигезе шунда. Кара мәзәк булды бу. Менә шакатырым казалга. Барыбер уйланырга кирәктер инде, әйме? Теге исемлек Мен калса гомум менә бик күп мәктәптә балаларга да менә бардыр инде андый сочинение теге инша мәлум. Инша язырга кирәк. Шушы тема буенча бар микән андый тема? Кешене уятып иң беренче нәрсә Юктыр. Әйме? Мен калса менә бу бик әйбәт. Чөнки кешене укучы күңелен башын эшләтә торган һәм уйлата торган. Ә мин үземнең дөнья турындагы нәрсә сөйләр идем. Нинди яхшылыклар бар, нинди яхшылыгы бар, нинди менә кешеләр ничек яши хәзер. Шуны язганда бала уйлый башлый бит. Бу чынлап та дөрес микән соң бу, әле дөрес түгел микән? Бары чагыштыра башлыймы? Әлбәттә, менә бик Үткән белән. бик дөрес әйттең. Хәзерге заманда чагыштыру бик аз. Кеше нишәптер үзен теге бик ничек була эгоист? Эгоист. Эгоист бул, эгоист. Үз мәнфәгатьләрен генә кайгыртып, үзең генә күреп, минем генә бала, минем генә гаилә, минем генә машина, минем генә лифт, минем генә йорт, үзе теге 1000 квартирада яши торган йортта яшәсә дә, аныкы гына, ул гына лифт көтәргә тиеш түгел, мин беркемне гомерем буе көтмәдем. Менә шундый фикерләр белән Мин яшиләр. беркемгә бер нәрсә тиеш түгел дигән фикер хәзер алга сөйлә. Әйе. Чагыштыру туса, туктале, монда мин генә түгел, менә булар гомумән бүтән төрле яшиләр. Әйме? Нигә әле мин зарланып утырам? Менә бу кешенең кулы, аягы юк. Әле ул ана Эверестка менергә җыена. Әйме? Ә мин монда 2 куллы, 2 аяклы, үземнең кутасында машина булмаганга җылап утырам. Әтиянисенең соңгы акча машиналыгыз миңа машиналыгыз дип име? Үзе бармакта селкетми, бәлки менә шул турда уйлый башларлар. Әйме кешеләр, ул электән ди кешеләр булган. Хәзер ул бигрәк ничектер теге чәчәк аткан шикелле. Менә шундый чагыштыру бәлки барлыкка килер. Марсель алдан әйтә башлаган иде инде хатын-кыз иреге турында. Менә биредә дә Соны бик бурчы инде бу. Әйе, әлбәттә Аның иреген кысалар ахырсы. Юк, кысмыйлар Аллага шөкер. Ләйлә һәм Нәфисә барыбер яңа тормышта яшиләр шикелле. Менә алар элеккегедән әлбәттә аерылып торалар. Алар театрга йөриләр. Алар иратлар белән гомумән аралашалар. Ул вакытта бит инде аралашу булмаган, гомумән йөзеңне каплыйсың да китү генә булган. Менә бу яңалыкка авторның мөнәсәбәте нинди? Һәм сезнеке? Авторныкы миңа калса теге бит яуып йөрү яклы түгел.
Юк, әле хукуклар бузылуы да бар бит теге бит каплап йөрүенә түгел, өйдә утыруына түгел. Әйе. Үз сүзен әйтә алмый. Һәм тагын өстисем килә. Менә шул хатын-кызга мөнәсәбәт аркасында ул вакытларда 20-нче гасыр башында татарлар алар ничектер артта калалар. Чөнки театрны да алсак, анда хатын-кыз рольләрен башта ир-атлар уйныйлар. Менә шуның өчен әдәбиятта инде драма әсәрләре дә бик зур популяр булмый дигән сүз инде. Театрга бару, мәсәлән, беренче театрда Галиәскәр Камалның анда бит шулай ук искелек һәм яңалык көрәшеп йөрелә. Гаиләдә әтиләре кызларына, балаларына, ягъни театрга барырга рөхсәт бирми. Һәм шулай ук ислам дине белән бәйле инде каршылык чыга. Минемчә бу дөрес әйбер түгел. Ягъни балаларның барасы килә бит, кешенең минемчә иреге булырга тиеш, азатлык булырга тиеш, сайлау иреге шулай булырга тиеш минемчә. Белем алу мөмкинлеге шул. Әйе, Хатын-кызлар белем бит алу, белем ала алмаган. әйе. Хәтта укый да белмәгән. Әйе, менә Ул кызлар- белмәгән хатын-кыз ничек баласын тәрбияләп өйрәтергә тиеш? Фәтхулла хәзрәт фикеренчә дә бит хатын-кызның төп функциялары ул әйткән бит әле бер бүлмәдә аның белән булу тору ул оят. Анда хатын-кыз ул балаларны карый, ирен карый, тәһарәт алырга су алып килә. Ягъни аның бер нинди дә Бүтән мөмкинчекләре кызыксынулары юк яшәүдә. Бүтәнчә яши дә алмый инде. Әйе, шул бер көн сайын шул бер эш аның. Әлбәттә, җәдитчеләр алар инде милләтнең ни дәрәҗәдә артка калганын бик яхшы аңлаганнар. Һәм ничек тә шушы караңгылыктан чыгу юлын эзләгәннәр. Милләтне агарту, дөньяви белем бирү, дөнья инде әлбәттә бик ире адымнар белән алга киткән була. Хәзерге вакыттагы шикелле үк бит инде бер уйласак. Әлбәттә, хәзер без интернет челтәрләре булганга күрә дөньяда нәрсә булганын белеп торабыз. Элекке инде бу бер яктан җитәкчеләр өчен бик җайлы. Кеше бер-берсен белми, уңайлы ул яктан. Бу очракта аларга менә гәҗитләр аша, әсәрләр аша нәрсәнең дөрес булмаганын һәм калган халыклар ничек яши, алар ничек алга киткәнен аңлату өчен иң башта үзеңнең мөхитеңдәге ялгышларны күрсәтергә. Шуңа күрә әсәр язганда сәтегә уланы әлбәттә башка милләт турында ничек яшәгәнен күрсәтә, ләкин ул вакытта милләт аңламыйча, кеше аңламыйча, җәйкәт уйлап чыгарганда, инде үзеңнең кимчелекләреңне бармак төртеп күрсәткәч, шул чагында халык аңлый башлый. Менә бу бит безгә кагылышлы. Чынлап та бу бит шулай. Безнең бит инде менә ул вакытта хәзрәтләр чынлап та шулай. Байларга гына барып, аларга гына тиешле эшен эшләп, ниндидер анда дини ашларын үткәреп, алардан теге нәрсәсе садака көтеп утырып, диме? Бу бит инде ничектер булган әйбер, булмаган дип әйтеп булмый. Һәм Фатих Амирхан гына язын бит ул турда. Тинчуриннарның күпме драма әсәрләре бар, зәңгәршәлләргә кирәгеме? Беләсезме, бу бит теге нидән тартып бармактан сорышырга әйбер түгел, булган әйберләр. Шуңа күрә инде ул ничектер менә халыкка аңлатырга, күрсәтергә кирәк булган. Ләкин барыбер үз кимчелекләреңне күрү бер дә рәхәт түгел бит. Танысы килми кешеләр дә үзеңне. Әлбәттә инде. Үз теге әйтәләр, җүләр үзенең җүләр икәнен белә икән, ул гений диләр. Фатих Амирхан әлеге әсәре аша укучыларга нәрсә әйтергә теләде икән? Менә хәзер аерып кына укучылары дигән терминга кем булган саның укучылары дип әйтергә кирәк. Менә хәзер безгә мәктәп укучыларына. Мәктәп укучыларына әлбәттә теге аңлап бетерүләре ансат түгелдер дип уйлыйм. Кыенрак Ниндидер әлбәттә менә язучы киләчәкне ничек ачык күргән,
лифтлар турында, ниндидер теге бик биналарның үстендәге очкычлар, телефон, ниндидер теге телефоннар турында, менә бит кешенең фантазиясе ничек эшләгән дип, бу теманы инде әлбәттә сөйләргә була. Ләкин кешене элеккедән алып кайтып, киләчәкне күрсәтеп, киләчәктә башка суда теге кешенең ничек үзгәргәнен аңлатуы миңа калса авыр булыр иде. Бу очракта Фатих Әмирхан үзенең заманында яшәгән кешеләргә төрттеребрәк күрсәткән. Һәм ничек дип аңларга кирәк? Сез хәзер без яшәгән заман һәм безнең хәзерге заманда Фатхулла хәзрәтләр бармы? Алар шундый юкмы? Дигән сорау туарга тиештер дип уйлыйм мин укучыларның башларында. Ә миңа калса, әгәр дә Фатих Әмирхан әйтә икән, телефоннар, лифтлар, фәләннәр бар, уйлап чыгач. Димәк, безнең заманда Фатхулла хәзрәтләрдә бик мөмкин булырга. Ә минем шәхсән уйымча, алар бик күп. Менә мин шуны әйтәсем килә. Уйланмаган идем буның турында чынлап та. Фатих Әмирхан бит инде Фатхулла хәзрәт әсәрендә ул язган иде. Ягъни техника үсеш алган, кешеләр арасындагы мөнәсәбәтләр шулай ук калган. Ягъни Әхмәт белән Фатхулла хәзрәт арасындагы мөнәсәбәтләр, ягъни алга барыш Фатих Әмирхан фикеренчә, ул техникын өлкәләрендә генә үсеш түгел, ул кешенең аң үсеше, милләтнең йөзе үсеше белән дә бәйле. Субханалла. Менә бит, күрдеңме? Эчтәлекле җавап. Кешелеклелек сыйфатларында, тугрылык, гаделлек кебек сыйфатлар, алар һәр чорда актуаль. Ләкин һәр чорда алар шулай якты итеп күрсәтелергә дә мөмкин күрсәтелмәгән. Шуңа күрә инде менә бүгенге көндә дә бит бүгенге көнебез дә шундый ачык мисал булып тора. Нәкъ шулай. Әйе. Менә бит без бер токнас яшәбез Марсель. Әйме? Бүгенче кичте Марсель молодец бир бишне. Хорошо. Вообще шок каттырды бит бу. Шуның белән безнең башка яктан подкастта ахырына якынлашты. Бүген минем янәшәмдә миңа ярдәм итүчеләр, кунаклар Артем Пескунов, Марсель Мөхәддинов һәм подкастның алып баручысы мин Алсу Касыймова. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Китап укыгыз, дуслар. Сау булыгыз.